Бер вакытны тычкан фермада үзенә тычкан капкын, капкыны куйганы күрде дә, һәм моны, әлбәттә, әтәчне, сыерны һәм бәрәнне җыеп шуларга әйтте. Карагыз, хуҗа монда тычкан капканны куйганы, нишлибез дигәч, тегеләр әйттеләр, бу безнең эшебез түгел, бу сиңа кагылышлы бит. Нәрсә телисең, шуны эшлә, диделәр. Ләкин кызык нәтиҗә булды. Шул капкынга җылан эләкте. Җылан шул капкынга эләгеп, хуҗаның хатынын тешләде. Хатынын тешләгәч, авырый башлады. Авырганда җиңелрәк булсын дип баштан әтәчне суйдылар. Аннары хәлен белергә килгән күршеләр өчен һәм кунаклар өчен беренне суйдылар. Аннары хатыны үлгәннән соң мәҗлесне уздырыр өчен сыерны суйдылар. Һәм менә бүтән менә бу вакыйганы тишектән тычкан карап утырган. Бит ул бөтен кешегә кагылышлы түгел бит. Ул сыерга да кагылышлы түгел. Һәм монда әлбәттә, кардәшләрем, нәтиҗә. Әгәр дә безгә турыдан-туры берәр нәрсә кагылмаса, безнең башыбызга тартмый дигән сүз юк. Минем өем тышта, читтә дип, дип яшәп булмый бу дөньяда. Без бер җәмгыять, без бердән бер. Һәм бу тарафтан динебез дә һәм безнең дәүләтебезне, шәһәребезне, җөмһүриятебезне карасак, бер яктан динебез нишли, кардәшләрем? Бер яктан динебез тоя. Нәрсәләрдә? Беренче, динебездә көчләүдә тыя. Ла икраха фи дин. Динебездә көчләү юк. Шуңа күрә әгәр дә кеше ислам динен кабул итәсе килмәсә, без аны көчли алмыйбыз. Аллаһ субхана тәгалә Коръән Кәримдә әйтә: "Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим". Юнус сүрәсе 99 аят. "Ва лау шаа раббука ла амана ман фил арды куллуһу җамиа". Әгәр дә Раббың теләсә ди, бөтен менә бу җирдә булган кеше һәрберсе дә иман китерерләр иде. Ләкин Аллаһ субхана һәрбер кешегә ихтияр хакын бирде. Син ди кешеләрне иман китерүгә мәҗбүр итәрсеңмени? Дигән сорау бирә һәм шунда ук Аллаһ Тәгалә безгә шул сорау белән җавап бирә. Безнең өстебездә юк һәм безнең хакыбыз юк кешеләрне ислам диненә җәберләргә, әмер кушырга, нитәргә, көчләргә. Чөнки моны динебез тыя. Без аңлата алабыз, күрсәтә алабыз. Әгәр дә кеше тели икән, ислам динен кабул итә. Әгәр дә теләми, көчи алмыйбыз. Шул ук рәвештә Аллаһ субхана ва тааля башка кешеләрне хисап кылырга, аларга җәза бирү дигән нәрсәдән тыя. Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә әйтә: "Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Ва надау мавазин аль-кист ли яумил кыяма". Кыямәт көнне ди без гаделле булган мизан урнаштырырбыз ди. Фәлә тузламу нафсун шәй'a. Һәм бер нәфес тә тузан бөртеге кадәр бернинди гаделсезлек аларга карата булмас. Ва ин кана мithqala хаббатин мин хардалин атайна биха атайна биха ва кафа бина хасибин. Хәтта ди тузан бөртеге кадәр хәтлек булса да без аны алып килербез ди Аллаһ Тәгалә. Һәм без хисап кылуга без җитәрлек ди. Чөнки Аллаһ субхана тәгалә әлбәттә гаделле һәм анардан бер нәрсә дә кача, юкка чыга алмас, кардәшләрем. Бу Әл-Әнбия сүрәсе 47-нче аят. Шуңа күрә хисап кылу, кардәшләрем, бу безнең вазыйфа түгел. Бу Аллаһның вазыйфасы. Аллаһ Тәгалә безне бу дөньяга башкаларны хисап кылыр өчен, ул мондый тегене аның өчен җибәрмәде. Үзебезне үзгәртер өчен җибәрде. Үзебезне үзгәртеп, башкаларга да яхшы киңәш биреп, башкаларга да яхшы мисал буларак яшәргә Аллаһ Тәгалә безгә шуны куша. Аллаһ Субхана Тәгалә шулай ук башка кешеләргә имтихан кылырга тыя, кардәшләрем. Нәфрәт белән, җирәнү белән карарга да тыя. Нинди генә дин булмасын, нинди генә теге иманы бар микән, атеист микән, ул кешеләргә дә без җирәнеп, нәфрәтләнеп карый алмыйбыз. Моны динебез тыя, кардәшләрем. Мәсхәрә, мәсхәрләү, мыскыл итүләр дә башка кешеләргә карата булырга тиеш түгел бездән. Һәм, әлбәттә, кеше өстендә көлү дә безнең тарафтан булырга тиеш түгел. Шуңа кешеләр, адәм балалары, кардәшләрем, сүзләргә әзрәк карыйлар. Алар безнең фигыльләргә, безнең гамәлләргә карыйлар. Һәм әгәр дә без башка кешеләр өстендә көләбез икән, бу нинди мисал? Бу нинди дин? Әгәр дә без башкаларны мәсхәрәлибез икән, бу нинди дин? Һәм әлбәттә башкаларда шулай эшләмәсәк, үзебезнең кардәшләребезгә, иман килгән кардәшләребезгә тагы да күбрәк без андый нәрсәләрдән үзебезне тыярга тиешбез, кардәшләрем. Чөнки Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә әйтә: "Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Ва лакад каррамна бани Адама." Без Адәм балаларга кәрамәт кылдык, аларны икрам иттек, аларны күтәрдек, аларны шәрифләдек, кардәшләрем. Ва хамалнахум фил барри вал бахри һәм аларны җир өстендә, җирдә дә һәм суда да алып бардык. Ва разакнахум мин таййибати һәм аларны игелектән аларга ризык бирдек ди Аллаһ Тәгалә. Ва фаддалнахум аля кәсир мимма халакна тафдила һәм аларны фазыйләтле җаннардан кылдык. Башка җаннарга караганда, башка мәхлукларга караганда, ягъни Аллаһ Тәгалә безне күтәрде. Һәм монда Аллаһ Тәгалә әйтми, иман китергән. Ул әйтә, Адәм балалары ди. Бөтен Адәм балалары, кардәшләрем, Аллаһының яралткан затлары. Шуңа күрә бу тарафтан без бу нәрсәләрне эшләмәскә тиешбез. Һәм бу безне әлбәттә берлеккә, тату яшәгә, яшәүгә этә, кардәшләрем. Бу бер яктан. Берлеккә алып бара бу әмерләр. Икенче яктан без яшәгән җир, безнең шәһәребез, безнең республикабыз булсынмы, безнең дәүләтебез, бөтенебез монда күчтек, бөтенебез монда яшибез. Мусульман булсын ул, христиан булсын, яһүди булсынмы, имансыз булсынмы, монда яши инде ул. Шуңа күрә бу яктан гөнаһ кылуда без ярдәм итәргә тиеш түгелбез, әлбәттә, ләкин изгелектә файда китерә торган нәрсәдә без, әлбәттә, ул гамәлләрдә кушырылырга тиешбез һәм әлбәттә ярдәм итешергә тиешбез. Бөтенебез монда, кемдер монда яши инде, кемдер монда туып яши, кардәшләрем, кемдер күптән күчте. Милләт мөһим түгел, дине мөһим түгел, ләкин бөтенебезнең дә җылы өйләрдә яшисебез килә, бөтенебезгә дә тынычлык кирәк, бөтенебез дә планлаштырабыз киләчәктә минем балам да, Минем оныгым да монда яшәячәк дигән планнар белән яшибез. Шуңа күрә бу дөнья өчен, бу шәһәр өчен, бу дәүләт өчен тырышырга кирәк. Бу урыннарда безнең балаларыбызга да тыныч яшәргә булсын дип. Әнә теге дәүләттә шулай, әнә Япониядә болай, әнә Франциядә болай дип яшәргә түгел. Киресенчә, безнең турында сөйләсеннәр. Ә менә монда шулай, Татарстанда шулай, Казанда шулай, Россиядә менә шулай дип без аны үзгәртергә тиешбез. Гамәлләр белән, үзебезне үзгәртү белән тырышырга. Әлбәттә, бер көнлек эш бу түгел. Бер көнлек эш түгел бу. Бу әлбәттә авыр эш. Кем дә кем әйтсә, кардәшләрем, ә моны үзгәртеп булмый, әлбәттә, димәк, син үзгәртә алмыйсың үзең. Башкалар үзгәртә алмый дигән сүз түгел бу. Чөнки безнең белән Аллаһ Субхану ва Тааля. Үзебез дә бу тормышны монда яхшырта алабыз. Кире тизрәк кайтым дип, үзем шәһәремә, үзем дәүләтемә кире кайтыйм дип сагынып кайта торган булсак, менә нәтиҗәбез була. Ләкин моны өчен, кардәшләрем, тырышырга кирәк. Тырышлыксыз булмый. Аллаһ Субхану Тааля үзебезнең хәлебезне үзебез үзгәртмәсәк, ул үзгәртми инде. Шуңа күрә игелектә, элементар эшләрдә, күкләрдә, һавада эшләр түгел, чыктың урамга, Чүпләрне урамга ташлама, мусоркага ташла. Менә моннан башлана. Вроде бу нечкә кечкенә әйбер, ләкин менә шунардан башлана инде ул. Бөтенебез бу дәүләттә, бу шәһәрдә яшәгәндә һәрберебездән берәр игелек чыгарга тиеш. Җәмгыятебезгә булсын. Тату яшәргә тиешбез. Әлбәттә, матди як авария булды икән, машина бәрелде, бу әлбәттә күңелсезлек китерә күңелгә. Ләкин бу тимер машина ул кешедә арасында булган арадан Зуррак бәя анарда түгел. Кешелекле, кеше арасы зур дәрәҗә алып тора. Ул да бит аварияләргә теләмәгән, син дә теләмәгән. Димәк, ни өчен без шул тимер өчен әрләшергә тиешбез? Моннан өстен булырга тиешбез без, кардәшләрем. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә дә нинди без без дәрәҗәдә булмыйк, кардәшләрем, һәрберебезгә менә бу яшәгән урында, яшәгән шәһәрдә, яшәгән дәүләттә Мин монда яшим дип, балаларым яши дип, оныкларым яши дип без, кардәшләрем, тырышырга тиешбез. Бер яктан динебез безгә шундый әмерләр бирә, шундый тыйганаклар бирә, тыя безне кайбер нәрсәләрдән. Ни өчен? Бөтенебезне берләштерер өчен. Бөтенебез, кардәшләрем, бу урында яшәгәндә бездән үзебездән игелек, изгелек чыксын. Башкалар турында уйлама син. Нәрсә син кыласың, нәрсә син эшлисең, нәрсә синең гаиләңдә эшләнә, Нәрсә синең фирмаңда эшләнә, нәрсә синең заводыңда эшләнә. Менә шуның турында уйлап, үзебезне үзгәртә башласак, кардәшләрем, күп вакыт узмас. Әлбәттә, хәлебез тагын да яхшырак булачак. Һәм кешеләр анда рәхәт дип үзләре килә башларлар, иншалла. Субханaka Аллаху бихамдик, ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.